Ул безнең 8 миллиард 5% безнең бюджетның, бюджет безнең 86 миллиард. Ни өчен Татарстанның налогы 8 миллиард күләмендә усулын әйткәндә Киров обласына барырга тиеш. Ник алар инвестиция өлкәсендә эшләмиләр? Ни өчен төзүмиләр? Ни өчен эш урыннары ясамыйлар? Бусы беренчедән, икенчедән федераль төбәк белән субъектлар арасында межбюджетный отношения үзгәртергә кирәк. Ни өчен 25%? Мен бу мәсьәләне мин 2 ел элек күтәреп чыккан идем президент сайлауында республиканың. Вот. Ни өчен 30 түгел? Ни өчен 45 түгел? Ни өчен 50-га 50? Әбит 90 еллар башында бит шулай иде, 50% иган налог бездә кала иде. 50сен без федераль төбәккә җибәрәйдек. Оннан соң бит üçüncüden Россиябызда 12 төбәк кенә донор. Калганнар барысы да теге сыгырчы балалары кебек Мәскәү нәрсә бирә, шуның белән генә тукланып яши. Алай булырга тиеш түгел. Шуның өчен президентыбыз дөрес әйтә, һәр кеше төбәк эшләсен, эш урыны ясасын, һәм үзенең көнен үзе күрсен. Мәскәү белән мине, әгәр дә минем кулымнан килсә, мин ясар идем. 40-45% җыелган налог урында кала. 50-55-60% может Мәскәүгә китсен. Ник дигәндә, оборонада, космоска да, тимер юлга да, баршында да бит акча кирәк. Ә сез карагыз, уже 1,5 триллиона акча долларга яши безнең субъектлар. Безнең долларыбызда бит почти 100 миллиардтан арткан. Аның күбесе, конечно, 99% универсиада, ә бит калганнарга бит ул долларны банкка кайтарырга тиеш. Менә бу межбюджетный отношениянең үзгәртү өчен күпчелек субъектларны, җитәкчеләре һәм Думада утыра торган депутатлары бергәләп үзгәрткәндә правительство беренче эшли алмас иде, ул законны кабул итәр иде һәм перераспределение бюджетка керә торган акчаның төбәк файдасында һәм 55 файдасы өчен дә җитәрлек күләмдә булсын иде.